Кон тапшырыгы теләүчеләрнең саны күбәйде. Донор булу кешегә үзенең сәламәтлегенең ни дәрәҗәдә булуын да белергә ярдәм итә. Бик күпләр кон тапшыргач сәламәтлекләре яхшырып китүенә игътибар иткән. Мин инде елда катнашам. Бу акциядә елда кан бирәм. Бик рәхәт организм ял итә, көчия, киләчәктә дә шулай каннар бирергә язсын. Муслимдә елда масштаблы рәвештә донор көне үткәрелә. Иң беренче килгән пациентлар регистрация үтәләр, аннан соң бармактан кан алып карыйлар, гемоглобинны тикшерәләр, һәм дә инде гемоглобин әйбәт булса, противопоказаниялар булмаса, кан алалар. Кан алгачтан шәй эчеп китү мөмкинлеге бар. Юршалы шәһәренең кан тапшыру үзәге хезмәткәрләре бу көнне 68 райондашыбыздан кан алды. 18 яше тулган һәм гәүдә авырлыгы 50 килограммнан да ким булмаган кешеләр тискәре күрсәткечләре булмаганда донор була ала. Доноры приветливые, отзывчивые. Что они получают? Кровь сдают, получают справочку на 2 оплачиваемых дня в течение года. Эта справка действует и денежная компенсация в сумме 933 рубля. Дүртенче тапкыр катнашам. Беренчедән үзеңә иммунитетка файдасы бардыр дип беләм, һәм кемгәдер опять же ярдәм. Донор канын травматология, хирургия, онкологиядә ошыгыч операциялар вакытында кулланалар. Донорга кан тапшырган көне туклану өчен 933 сум күләмендә акчалата компенсация һәм уртача хезмәт хакын саклап калып 2 көн ялда бирелә. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.